Исемесіз жымға 5 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцерна Тфольны таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстанда түбәнлектә урнашкан торак пунктларны су баса. Халыкны судан арындыру өчен нинди чаралар күрелә? Һәр ел шунда су чыга. Көз көне көтәбез язны, яз көне көтәбез көзне. Су баскан бистәләрдә көймә белән Илдар Сәфиуллин да йөреп кайтты. Казанның Үзәк стадионында 20 ел көткән төзекләндерү эшләре. Иң тарихи стадион безнең Казаныбызда. Монда бик күп ярышлар үткәрелде. Ремонттан соң спорт мәйданчыгы ничек үзгәрәчәк? Бу хакта тулырак Инзилә Хусәйнова. Тел күркен төшендерүче нәфис сүз осталары. Көчләре ат сугышка. Хан урынына хан була. Тора алмады пан була. Татар сүзе бәйгесенең быелгы җиңүчеләре белән Фәйрүзә Мәҗитова аралашты. Атнаның төп темасы язгы ташу. Хәзер Иделбу федераль округында катлаулы вазгыять хөкем сөрә. Ул тагын да начарланырга мөмкин. Бүген мондый фаразны округның кризислы хәлләрдә идарә итү үзәгендә белдерделәр. Иделбу төбәкләрендә 2000-гә якын йорт яны кишәрлеген су баскан. Аның 1000-нән артык Оренбург өлкәсендә. Су баскан территориялар саны әле артачак. Вазгыять Самар өлкәсендә бик катлаулы. Иделбу федераль округында хәзер 130 кеше эвакуацияләнгән. Кайбер төбәкләргә коткаручыларны Мәскәүдән җибәрәләр. Лаеш районының Габиш бистәсен су басканында яшәүчеләр урамнарда көймә белән йөрергә мәҗбүр. Су кудыручы насослар эшләп торса да файдасыз. Көн җылы булганга кар тиз эри. Казан читендәге Солмачы бистәсендә дә шундыйрак хәл. Шәхси хуҗалыкларның бакчаларына, идән асларына су тулган. Елгага әверелгән урамнардан Илдар Сәфиуллин көймә белән үтте. Хәзерге вакытта без Солмачы бистәсенең Кунакчыл дип аталучы урамындагы бер хуҗалыкта торабыз. Урам исеме бик матур яңгыраса да, монда хәлләр кунаклар кабул итерлек түгел. Тирәнгәрәк кергән саен суда тирәнәя бара. Бөтен бакчаны су баскан, күргәнебезчә, ул менә шулай нигезгә үк килеп терәлгән һәм инде идән астының да шыплап су белән тулуы бернинди бәхәссез. Ел сайын. Вот как мы этот дом купили. Мәгъсүмә Рафикова гаиләсе белән 4 еллык Солмачы бистәсендә йорт сатып алганда һәр яз сайын шулай интегербез дип уйламаганда, ишек алдында йөрерлек түгел. Без белгән юкмыз, хозяева нам продали, ой, нормальный, дип без алдык. И первый год у нас затопило. Вот до туда вода была, вон до ступеньки вода была. Да, су җитте. Менә күрәсез, менә хәтле. Күрше йортта яшәүче 84 яшьлек Римма Гаделшинаның да идән асты су белән тулы. Дымлы булганга диварлар ярыла башлаган. Һәр ел шунда су чыга. Көз көне көтәбез язны, яз көне көтәбез көзне. Менә идән астында су була дип. Бу хәлгә балалар гына куана. Бистәдә ел сайын 20-гә якын хуҗалык территориясенә су керә. Алар түбәнлектә урнашкан. Район хакимияте суны насос белән кудырып тора туруын тигул гына булышмый. Сакланыр өчен нинди чара күрелә? Без бу сорау белән Казанның Вахитов һәм Иделбу районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. В поселке Салмачи самый проблемный участок — это проезд гостеприимный. Солмачы бистәсендә Кунакчыл урамы иң катлаулы урыннарның берсе. Анда помпалар урнаштырылды. Ныкса елгасы чистартылды. Иртә язда монда 14 авария төркеме оешты. Алар насослар махсус техника белән җиһазландырылган, тәүлек буе кизү торалар. Киләчәктә су җыелмасын өчен кыюлар ясарга, агып китсен өчен каналлар булдырырга кирәк. Әлбәттә, моның өчен зур сумма акча кирәк. Ночью проводилась откачка вакуумной машины. Ә менә монсы Лаеш районының Габиш бистәсе. Күргәнебезчә, монда бакчаларны гына түгел, хәтта бөтен урамны су баскан. Яз айларында монда тәгәрмәчле транспорт чарасы белән кермәү хәерле дип йөрде яшәүчеләр. Шуңа күрә һәрбер йортта диярлек менә шундый өрдерелгән кимә бар. Әлегә ул судан чыгуның бердән-бер чарасы. Яшәү урыныбыз үзебезгә ашый. Менә бу проблема су басу буенча үзәккә үтте инде. Илнур Мөхәммәтов бистәдә 4 ел яши. Яз сайын су кергәч, йорт нигезенә гидроизоляция ясаткан. Хәзер бозга үтми ди. Бу мәсьәләне күмәкләшеп хәл итәргә җыеналар. Ливневый колодецлар, алар бер-берсе белән тоташкан, ләкин китер җире юк. Урман эчендә овраг бар инде. Шул оврагка таба прокол белән труба сузырга дип сөйләшеп, шул турыда сүз алып барабыз пока үз көчебез белән.
Су күтәрелмәсен өчен хезмәткәрләр дә кизү тора, 2 помпа даими эшли. Как территории сельских поселений, так и всех гидротехнических сооружений, находящихся... Быел карның күп булуы хәлне катлауландырды. Без тиешле чара күрдек. Менә хәзерге вакытта насослар эшләп тора. Тәүлек буе кизү торабыз, барысы да контрольдә. Лаеш районында су басу куркынычы булган 5 торак пункт бар. Шулар арасында иң кискен хәл Габиш бистәсендә. Монда су 40 хуҗалыкның ишек алдына кергән. Шикарно в Куюках. У нас здесь настоящее море. Бу Күйек бистәсе. Монда яшәүчеләр безгә диңгезгә барып торасы юк, үзебездә yüзәбез дип шаярта. Көймә урынына кышкы тюбингны кабартканнар, ишкәкләр ролен уенчы көрәк үти. Балалар шулай язгы ташуга сөенә. Минзәләр районының Җәмәк авылында елга ташып, су шул кадәр күтәрелгән ки, кешеләр хәтта көймәдә йөзеп йөрергә мәҗбүр. Монда хуҗалыклардан мал-туарны чыгарып, кырларга су әле барып җитмәгән урыннарга күчерәләр. Тукай районының отделочник бакчачылык ширкәтен су басу сәбәпле 2 көнлек электр челтәреннән үзгәннәр. Биредән хәтта кешеләрне һәм мал-туарларны башка урынга күчерергә туры килгән. Хәзер анда насослар ярдәмендә су суырталар. Гомумән су басудан зыян күргән халык җирнең тизрәк кибүен көтә. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда язгы ташу белән хәл нинди? Республиканың 4 районында 5 күперне су баскан. Буа, Азнакай, Нурлат һәм Яңа Чишмә районнары. Орча белән Яңа Чишмәдә 2 ел участогын язгы ташу каплаган. Аларны урап узарга туры килә. Кешеләрне башка урынга күчерү таләп ителми. Шулай ук Кайбыш, Буа, Нурлаттагы 7 авылда 70 ишек алдына су кергән. Торак йортларга куркыныч янамый, транспорт хәрәкәте өзелмәгән. Кайсы бер авыллар, кайсы бер йортлар, урыннар түбән урында урнашкан. Шуңа күрә инде су битискә менми, тауга менми су аска төшә өчен түбән җиргә. Шул җирләрдә су баса башлый. Һәр бер сәгать саен гидрометеорология службасы белән элемтәдә торабыз. Су баса башлагач та халык иң беренчедән инде мөрәҗәгатьләр тиеш безгә 112 номеры буенча элемтәгә кергә тиеш. Бүген республикада пока нормальный контрольдә. Елга һәм кырлар тирәсендә урнашкан авыллар язгы ташуны бүген бар көчен күреп аны үз җилкәсендә тоя. Баздан бәрәңгене алалар, канаулар казыйлар, ишек алларыннан су суырталар. Икенче көн рәттән су басу турында хәбәрләр Буа, Әгәрҗе, Чүпрәле, Нурлат, гомумән алганда дистәләп районнан килеп ирешә тора. Социаль челтәрләрдә хәзер нинди генә видео һәм фото юк, чөнки 2024 ташуы дөрестән дә истә калырлык. Халык үзе төшергән язмаларны сезгә дә тәкъдим итәбез. Бында менә Гөлсен апаның капка төбенә хәтле җитте. Да. Что-то. Икенче көн менә шундый хәл. Баулы районы Татар кондызы бу. Көннәр җылыта гына башласа да су авыл эченә бик тиз үтеп керә. Инде капка төпләренә җитте дип шакката җирле халык. Урамда торбалар янына килергә куркыныч, шыңгыллар хасил булган. Ай. Кырлар бүген әнә шулай күлләргә әйләнгән. Бу кадрларны төшерүчеләр Нурлат районы халкы. Аксымлы авылында ишек алларында йөзеп йөрерлек су. Хәер, монда машиналар көймәне хәтерләтә. Монда кишит, менә нәрсә бу монда? Күрдегезме моны? Кишит монда. Чүпрәл районы Иске Шәймөрза авылында халык урам аша чыга алмыйча аптырап басып тора. Кечкенә генә инешләр санаулы көннәр эчендә зур елгаларга әйләнеп, торак пунктларга үтеп кергән. Су гына түгел, ләм белән бергә. Әгәрҗе районы Азова авылында дамба җимерләп су агымы шулманга табаргыла. Бәхеткә авылны бу ташкын урап узган. Яңа Чишмә районының Архангельск бистәсендә Шишмә елгасы ярларыннан чыккан авылга илтүче күпер су астында кала. Транспорт йөри алмый, халык каршы якка асылмалы күпер аша чыга. Монда полный монда. Бу районы 40 садак авылында суның биеклеге метр ярымга җиткән. Авылда нигездә өлкәннәр яши, алар хәтта кибеткә дә бара алмый ди җирле халык. Ана Зариф абый утырган. Гыруратлы ятакас урамда күрәсем яз. Кем өчендер язгы ташу илһам чыганага да. Мисал өчен Апас районы Танай-Турай авылында 2 ханым урамга чыгар өчен капка төбенә көймә түгел трактор чакырткан һәм Илсөя Бәдретдинова җырын яңгыратып, авыл урамыннан җилдертеп йөриләр. Радик Имаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген бар да шулай булса, иртәгә дә өмет бар.
Казанның Мәскәү районында фожиға келіп шыға. 4 яшүсмер әліге нәрсе екені ашықланмаған мәддә белән агуланган. Шуларның берсе 15 яшьлек малай ашыгыш ярдәм машинасы келген чук үле. Калганнарын хастаханәгә салганнар. Татарстанның тикшерү комитеты саксызлык сәбәпле үлемгә китерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Безнең мәгълүмат буенча төнлә 4 яшүсмер ташландык бинага кирип тыелган мәддәләр төрелгән капка юлга. Алар аны тотып карарга уйлый, күрәсең, шомасын белмиләр. Хәзер тикшерүчеләр бу хәлнең сәбәпләрен ачыклый. Әлегә берәүне дә тоткарламаганнар. Казанда электр самокатлары һәм велосипедлар сезоны ачылды. Тизлекне чикләрләрме? Кайсы урамнарда самокат белән хәрәкәт итү тулысынча тыелыр? Бу хакта Реальное время интернет газетасын укый аласыз. Казанның халыкара дәрәҗәдәге спорт ярышларын кабул иткән комплексларының берсе Үзәк стадионы төзекләндерәләр. 20 ел буе көткән ремонтка БРИКС уеннары тәргеш бирде. Июньдә Татарстанга 5000-гә якын спортчы киләчәк. Стадиондагы үзгәрешләрне Инзилә Хөсәйнова күреп кайтты. Спортчылар һәм җанатарлар тавышыннан гөрләп торган стадионда хәзер эш кораллары шавы. Аның эчендә дә тышында да ремонт бара. Кирү юлларында асфальт җәйсәләр, мәйданда дистәләгән эшче кулларына чүкеч, болгарка, пычкы тотып, урындыклар кую өчен җирлек әзерләй, йөгерү юлларын шомарта. Соңгы тапкыр Үзәк стадионны 20 ел элек төзекләндергәннәр, хәтта универсиада вакытында да бу кадәр күләмле эш башкарылмый. Бу ел биредә БРИКС уеннары кысаларында җиңел атлетика буенча ярышлар узачак. Стадионның түбәсен ябарга җыеналар, шулай ук диварларын ясаячаклар, инженер челтәрләре дә тәртипкә китереләчәк. Иң төп үзгәреш йөгерү өчен яңа юллар салына. Ул экологик яктан чиста һәм чыдам резин материалдан эшләнәчәк. Стадионныкы 2012, җиңел атлетика манежындагысы 2005 елда ук җәелгән булган. Йөгерү юлларын элегрәк Италиядән кайтартсалар, бу юлы импорт белән авырлыклар килеп чыккан. Италияныкы барып чыкмады. Бу безнең Китайдан киләчәк качествосы бик әйбәт юлларның халыкара федерациясына бөтен категориялары бөтенсе ярашә. Үзгәрешләрне спортчылар гына түгел, җанатарлар да сизәчәк. Биредә тамашачы урындыкларын алыштыралар. Аларны кызгылт сары, соры һәм ак төсләрдә ясаячаклар. Элеккеге утыргычлар арасында ара аз булган. Яңа таләпләр буенча ул киңәйтелергә тиеш ди белгечләр. Шуңа күрә хәзер урындыклар саны 25 меңнән 15 меңгә калачак. Тик бу халыкара чараны кабул итү өчен җитәрлек ди оештыручылар. Яңа утыргычларын куябыз, алар төрле төстә заманча концепциядә ясалган. Хәзерге вакытта 1200 люкс утлары тора стадионда. Без аны алыштырабыз, 1400 люкс яктырак булыр алабыз. Это образец той резины, которая будет. Футбол һәм җиңел атлетика манежында ясалма яшел чирәмне алыштырачаклар. Стадиондагы кырга тимәячәкбез диләр. Бүген мондагы төзекләндерүне Казан мэры Илсур Метшин карады. Ремонт эшләре инде 25%-ка башкарылган. Май ахырына төгәлләргә вәгъдә итәләр. Международный стандарт для проведения соревнований самого высокого. Монда дистә еллар дәвамында халыкара ярышларны уздыралачакбыз. Үзәк стадионга әлеге ремонт бик кирәк иде. БРИКС уеннары бу эшкә тотыну өчен зур тәргеш булды. Ярышларга килүчеләр Казандагы 100 еллык спорт тарихын тыяр дип уйлыйм. Почувствовали тысячелетнюю спортивную историю нашей Казани. Чыннан да Татарстан башкаласының спорт тарихындагы алтын битләре нәкъ менә Казанның Үзәк стадионында язылды. Ул 1960 елда кулланылышка тапшырылган була. Менә бу 2013 елгы җәйге универсиада вакытында төшерелгән кадрлар. Шулай ук биредә конфедерация кубогы вакытында спортчылар күнекмәләр алган. Чемпионнар лигасы көннәрендә Европаның иң яхшы командалары көч сынашкан. Уен кырында Рубин футбол командасы 2 тапкыр ил чемпионы исемен яулый һәм бу әле җиңүләрнең башыгына. Яңа стадионда яңа тарих язылыр дип ышаналар. Иң тарихи стадион безнең Казаныбызда. Монда бик күп ярышлар үткәрелде. Стадионны төзекләндерүгә 1 миллиард сум акча бүленеп бирелгән. Олимпия дәрәҗәсендәге спорт җиһазлары сатып алына. Сыйфаты ягыннан барлык таләпләргә туры килүче материаллар кайтартыла. Хәзер бер генә максат 2 ай эчендә төзекләндерү эшләрен тәмамлап, бөтен дөньядан килүче спортчыларны тиешле дәрәҗәдә кабул итү. Инзилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда рәсми рәвештә Наташа дип аталган икенче хоспис эшли башлады. Әле үзәкнең ачылышы турында Казанда хоспислар төзүче Владимир Вавилов февраль ахырында ил президенты Владимир Путинга җиткергән иде. Монда авыр хәлдәге кешеләргә паллиатив ярдәм күрсәтәләр. Яңа хосписның ачылышын пациентлар да, меценатлар да көтте. Нәкъ алар ярдәмендә әлеге социаль мөһим объектны тиз арада төзү мөмкинлеге булды. Оля Сабирова дәвам итә. Кызым, әйдә синең белән салават күпере ясыйбыз, пластилин белән, яме, икәү.
Илсия Хисамиева һәм аның 23 яшьлек кызы Ләйсән хосписның беренче пациентлары. Алар монда инде 1 ай. Ләйсәнгә балачактан ук инвалидлык бирелгән. Ул начар ишетә һәм күрми. Илсия ханым умыртка сөягенә операция кичергән. Ләйсән Анжела Вавилова исемендәге балалар хосписында ярдәм алган була инде. Балык булгач анда йөри алмый. Хәзер дәвалану өчен мөмкинлек бар. Кичкенә вакытлардан бик күп реабилитациялар бар. Үскәч безнең кичерис килә әйберләргә шунда. И без бик көттек шул хосписны төзелгәнне. Биредә хәзер 49 пациент, СВОда катнашучы хәрбиләр дә бар. Алар монда тернәкләнү узам. Бу хакта Владимир Вавилов ил президентына Татарстанга эшлекле сәфәре вакытында сөйләгән иде. Я приветствую вас в вновь открытом хосписе. Паллиатив ярдәм ул пациентларга медицина, социаль һәм психология ягыннан булышуны күз уңында тотады Владимир Вавилов. Һәм монда уртуны, газапларын җиңләйтү өчен барысы да бар. Беренче балалар хосписының эш тәҗрибәсенә таянып, проектын ул үзе ясый. Уллар өчен дә аны төзергә хыяллана. Хәзер инде һәркемгә булышалар. Мы, во-первых, сделали гостиницу для родственников. Беренчедән туганнары өчен урыннар әзерләдек. Теш табибы эшли хушлашу мәрәсиме өчен махсус зур залда каралган. Туз белән дәвалану бүлмәләре бар. Ярты сәгате диңгездә булып кайткан кебек. Беренче хоспис белән чагыштырганда яңалыклар күп. Барысы да пациентларның һәм аларның якыннарының хәлен яхшырту өчен. Яңа үзәккә Владимир Вавиловның улы кызы истәлегенә Наташа исеме бирелгән. Аны төзү өчен меңләгән гади кешеләр, хәйриячеләр, республика җитәкчелеге өлеш кертте. Лә кайсы төбәкләрдән безгә шалтыратып белешәләр. Менә сезнең хосписка ничекләге була икән. Без инде аларга аңлатабыз, нинди документлар белән килергә монда, ничек иттереп, нинди диагнозлар белән, нинди условиялар белән килергә дип аларга аңлатабыз һәм планлаштырабыз аларны. Мәскәү белгечләре билгеләп үткәнчә, бу илдә иң заманча һәм зур хосписларның берсе. Сейчас по масштабу, по современным технологиям, те, которые здесь были использованы. Масштабы һәм монда кулланылган заманча технологияләр буенча бу илнең әйдәп баручы социаль объектларының берсе. Коммерцияле булмаган оешма икәнен дә исәпкә алсак, сәламәтлек саклау системасы өчен һәм аерым алганда паллиатив ярдәм юнәлешендә эшнең яңа түре бу. Бүтән Россиядә шу кадәр 2 хоспис бездә бүген Казанда гына. Ул хоспис ярдәме юк. Мәскәүдә генә безнеңчә һәм бик шат бүген Рамадан аенда бүген Кадер кичәсе менә бу шушы көндә без аны ачабыз. Бик күп кешегә булыштык, бик күп гаиләләргә булыштык һәм алдагы көннәрдә шулай бергә булабыз. Улы йөрәкле кешенең планнары да зурдан. Владимир Вавилов бүген үзенә яңа максат куя. Паллиатив ярдәмне республикада киңрәк җәелдерү. Моя мечта, что весь Татарстан охватить паллиативом. Нам еще надо 2 хосписа. Юго-восток, северо-восток. Это надо. Алия Сабирова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда нәфис сүз осталарын ачыкладылар. Сәйдәш мәдәният үзәгендә Татар сүзе 4-нче халыкара телевизион конкурсының гала концерты үтте. Аны Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән Яңа Гасыр телерадио компаниясе оештыра. Бу чын мәгънәсендә татар дөньясы өчен ел вакыйгасы. Ул туган телгә, әдәбиятыбызга, җәмгыятьтә кызыксыну уяту, сөйләм телебезне камилләштерү, талантларны барлау, иҗатка мәхәббәт тәрбияләү юнәлешендә зур әһәмияткә ия. Фейруза Мәҗитова репортажы. Алар һәрберсе сөйләм осталыгы буенча профессионал артистларны да уздыра. Бу татар сүзе бәйгесенең иң яшь җиңүчеләре. Быел катнашкан 3000 кеше арасыннан иң кечкенәсенә 2, иң олысына 87 яшь. Һәммәсенә таләп бер: туган телдә камил сөйләм аша сүз көчен җиткерү. Баш очыма утырып, син киләдең бишек киләрем. Тырыш, эштән батыр егет бу дип, әкиятләр миңа сөйләде. Татар сүзе бәйгесе быел 4-нче тапкыр узды. Катнашучылардан гаризаларны узган елның июнендә үк кабул итә башладылар. 4 ай дәвамында Татарстаннан, Россиянең төрле төбәкләреннән, Үзбәкстан, Швейцариядә яшәүче милләттәшләребездән дә видео язмалар килә. Хәтта хәрби хезмәттә булучы якташларыбыз да үз шигырьләрен җибәргән. Ир-егетнең җирдә язмышы, сакларга, якларга ватанны. Язылган булсачы Худайдан. Әйләнеп иләргә кайтасы. Ленар Гарипов тумышы белән Орчадан, 20 ел хәрби хезмәттә, энесе СВОда. Алар гаиләсендә шигърияткә мәхәббәт кечкенәдән тәрбияләнгән. Татар сүзе лауреаты дипломын әниләре Гөлсияр ханыма тапшырдылар. Мин бүген бик горурланып утырдым. Улымны шундый нигә төшерүләре өчен, зурлаганнары өчен аларга бик зур рәхмәт.
намус диләр. Намусыңны сатып итмә. Быел татар сүзенә иң күп гаризалар шигърият номинациясына кабул ителә. Классик, замана язучыларының әсәрләре белән бер рәттән үзләре язган шигырьне сөйләүчеләр дә күп булган. Ә бу номинациядә беренче урын Ярчаулы шәһәреннән Лилия Гыйбадуллинага бирелде. Гомерем ике түгел. Һәр карышы, һәр сулышы баллы тустаган. Җиде яктан җиде буын чырлар. Бәгыремә килеп туктаган. Татар сүзе бәйгесе төрле халыкларны берләштерә. Тәүге тапкыр булдырылган туган тел номинациясендә Татарстанда яшәүче милләт вәкилләре үз туган телләрендә әсәрләрне яңгырата. Удмурт, Мари, Мартва, Чувашча. Менә Балтач районының Чипья авылы клубыннан Зангари ансамбле. Удмуртча чыгыш ясыйлар, татарчада рәхәтләнеп сөйләшәләр. Удмуртлар белән удмуртча сөйләшәм, татарлар белән татарча сөйләшәм, марича җырларында беләм. Быел сәхнәгә күтәрелүче җиңүчеләр арасында иҗади гаиләләр байтак. Тел туган нигездә саклана. Мәрдәновларның беренче тапкыр гаилә белән катнашып җиңү яулаулары. Онда кырык төрле төс. Башка дусларсыз гына түгел, бик төрле төс. Профессионаллар арасында татар сәнгатенең абруйлы шәхесләре чыгыш ясый. Алар бәйгенең шактый югары дәрәҗәдә узуын, көндәшләрнең осталыгын әйтә. Беренче чыгарылыштан җибәрә башладым видеоларны. Аның беренчесе, бусы 4-нчесе бит инде уже. Һәрбер сенә җибәреп бардым мин. Кайсыдыр үтте, кайсыдыр икенче турга үтте. Менә монда инде финалга үттем беренче тапкыр. Мәртәбәле жюри әйтүенчә, быел катнашучылар төрле авторларны сайлый һәм башкару осталыклары буенча алар узган елларга караганда шактый камилрәк. Әлеге телевизион бәйге Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов әлеге конкурсның дәвамлы булачагын әйтә. Киләсе елга 5нче бәйгене игълан итте. Без бар, без күп, һәм менә ни гасырлар буе шундый сынаулар үткән халкыбызның теле дә үзенең нинди матурлыгын саклый белгән. Нәкъ җырдагыча нинди гүзәл минем газиз халкым. Инде оештыручыларга рәхмәтем чиксез. Мин икәнне әйтеп үтмәдем. Бу елгы бәйге безнең 4нче бәйге дип. Илшат Мусевич миңа юк дип утырмады. Аллага тапшырып юбилей бәйгесендә игълан итәргә туры килде инде. Тамашачыларыбызга зур рәхмәт. Телле булып, милли булып, саклап һәм яклап яшик. Татар сүзе бәйгесен Яңа гасыр каналы гамәлгә куя. Югары дәрәҗәдә оештырылуы өчен ТНВ каналы генераль директоры Илшат Әминов Дәүләт Совет рәисенең рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Бу бик зур конкурс, чөнки без монда татар телен һәм милли телләрне белгән, яраткан, кулланган һәм киләчәк буынырга тапшырган кешеләрне җыябыз. Менә шул аның төп мәгънәсе. Быелгы татар сүзе җиңүчеләре 37 кеше. Һәрберсе белән видео язма эшләнгән. 5 тапшыру әзерләнәчәк. Халыкара бәйгенең гала концертын телевизор экраннары аша 20 апрельдә карап булачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзир Гарипов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Мәскәүдә зур ифтар ашы үткәрделәр. Онда Татарстан рәисе катнаша. Рөстәм Миңнеханов Рамазан чатыры кунакларын шәхсән сәламләде. Ифтар Поклонная тауында урнашкан мемориаль мәчет янындагы чатырда оештырыла. Мәҗлес барышында СВОда катнашучы егетләргә ярдәм максатыннан хәйрия акциясе уздырдылар. Төрле милләт мөселманнарын берләштерүче Рамазан чатыры турында Мәскәүдән репортаж. Поклонная тауындагы мемориаль мәчет мәйданы бу. Мәскәүдә яшәүче милләттәшләрне, мөселманнарны изге Рамазан аенда күрештерә торган урын. Әлеге проект республика ярдәме белән Россия мөселманнары диния нәзарәте, Мәскәү диния нәзарәте һәм Мәскәү хөкүмәте тарафыннан оештырыла торган чара. Татарстан рәисе барлык катнашучыларны сәламләде. Ходай Тәгалә безнең изге дагаларыбызны кабул итсен. Уразалар тыныч, әйбәт узсын. Һәммәгезгә дә Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Исәнлек, саулык барыгызга да. Монда килүегез өчен рәхмәт. Быел проект барышында махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм итү максатыннан хәйрия акциясе да уза. Егетләрне ифтар табыны турына да чакырганнар. Времена непростые, но тем не менее год семьи, и, конечно, семья – это основа нашего государства. И мы своим примером, мусульмане, они прежде всего семья для нас самое святое. И то, что мы вместе с вами сегодня можем собраться, помолиться, вместе принять трапезу,
это большое событие. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хыснуллин да кунакларны сәламлый. Желаю, чтобы Всевышний принял ваш пост и все благие дела. Изге Рамазан айы мүбәрәк булсын. Сезгә сәламәтлек һәм уңышлар телим. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Рөстәм Миннеханов кичәдә дәүләт бүләкләрендә тапшырды. Россия мөфтиләр шурасы рәисе мөфти Шәйх Рауил хәзрәт Гайнетдин Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орден медале белән бүләкләнә. Татарстан ярдәме белән Рамазан чатыры инде 19-нчы ел корыла. Биредә бер ай дәвамында 80 меңләп кеше күрешә. Берләшү, хәл белешү, игелекле гамәлләр кылу, башкаларны да шуңа өндәү. Проектның максаты шул. Ел сайын шушлай матур итеп үткәрәбез дип, мин шәхсән сезгә рәхмәт әйтәм. Чөнки сез килеп, без Мәскәүдә яшәгән татарларга, Мәскәүдә яшәгән мусульманнарга, Мәскәүдәге хезмәт иткән илчеләргә бер зур бәйрәм кичәсе оештырасыз. Рамадан шатыры әйбәт, бөтен халыкларны берләштерергә, бүгенге көндә илебездә шундый тынгысыз вакытта халкыбызны берләштерергә һәм дә инде татар халкының үз милләтен яратучы, ислам динен күтәрүче, Рәсәй үз илләрен, Татарстанның һәм Россия Федерациясын яратучы халык икәнен күрсәтүче бер шундый күркәм проект булып тора. Бәйрәм Мәскәүдә айрыбыз үтеп китә, уразабызны тотабыз. Без бик шатбыз. Мәскәүдә шундый бәйрәмне үткәргәнгә ешрак булсын иде. Кемнәр оештыручыларга бик зур рәхмәт. Безне монда кунак итеп чакырганга. Кичә татарстанлылар әзерләгән иҗади программа белән дәвам итте. Мәскәүдән Гөлназ Гыниятова, Динә Гызалиева, Александр Герашов, Яңа гасыр каналы. Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бу атна үз эшен тәмамлый. Хәзер рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәдис Гарипов җиткерәчәк. Сау булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции «Умножаем на 10» и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акцию «Умножаем на 10» вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. Хорошая хозяйка знает вкусы каждого. Сытно и недорого. Удобно и быстро. Полезно и легко. Вкусно, как раньше. Густоса. По вкусу каждому. Башкортстанның халык Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиевның үстәмә концертларына рәхим итегез. 7 апрельдән 11-нә кадәр. Казан, Уникс. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда температура түбән булып кала, явым-төшем туктый. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Кукмара, Арча, Биектауда аязучан болытлы, явым-төшемсез, көндез температура 3-4 градус жылы. Төнлә 2-4 градус салкын. Буа, Кайбыш һәм Апаста алмашынучан болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез температура 2-3 градус жылы, төнлә 2 градус салкын. Чистай Мамадыш, Нурлатта болытлы, урыны белән яңгыр явачак, көндез температура плюс 2-3 градус, төнлә 0-1 градус. Түбән Кама, Сарман һәм Әгерҗедә аязучан болытлы, явым-төшемсез, көндез плюс 2-3, төнлә -1-3 градус. Әлмәт, Лениногорск һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 2-3 градус, төнлә 1 градус жылы. Монда урыны белән җепшек кар, яңгыр явачак, яшен булырга мөмкин. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә температура бераз төшә. Зиядә көндез плюс 3 градус, аязучан болытлы, явым-төшемсез,
төнлә -2 градус булачак. Болгарда көндез +2, төнлә -1. Монда болытлы, яңгыр вәгъдә ителми. Алабугада алмашынучан болытлы, явым-төшем фаразланмый. Көндез температура 3 градус жылым, төнлә 1 градус салкын. Татарстан башкаласында аязучан болытлы, көндез температура 4 градус жылым, төнлә 0 градус тирәсе. Атмосфера басымы нормадан югарырак, теркемеш баганасының 759 мм. Жил көнчыгыштан секундына якынча 4 метр тизлектә, дымлылык 51%, җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Күтәренке, кәеф сезгә.